26-сына сағат 6-дағы рейсқа 2 билет алдым. Кайту нишеде? Шул ук көнне кич белән сәгать 9-да. Кичке 8-дә Казанда буласыз. Мәскәү вакыты белән. Чынлап та вакыт айырмасы турында онытмаска кирәк. Ярый, яхшы булган Әмир, рәхмәт. Әмир, тагын бер нәрсә. Киләсе айда минем Мюнхенга халыкара конференцияга барасым бар. 2 апрельдән 9-на кадәр. Билетлар карарсыз әле, яме? Ничә билет кирәк? Кәрим әфәндегә дә алыргамы? Юк, мин үзем генә барам. Бер билет. Берне алырсыз, ярыймы? Кайту 9-ы кич белән. Рәхмәт. Әминә ханым, Казан Уфа рейсына регистрацияны аэропортта үтәсезме, әллә онлайнмы? Онлайн гынадыр, алай җиңелрәк. Электрон билетларны минем почтама җибәрсез әле, яме? Һәм билет сатып алган сайтка сылтаманы да. Регистрацияны өйгә кайткач үтәрмен. Ярый, хәзер җибәрәм. Әмир, багаж авырлыгы турында белешмәдегезме? Ничә килограмм рөхсәт итәләр? Юк, карамадым әле. Белешкәч, мин сезгә электрон хат җибәрермен. Ярый, рәхмәт. Нәрсә булды? Сорауыгыз бармы әллә? Юк, болай гына. Сорагыз. Әминә ханым, хәтерлисезме, мин сездән... 2 атнага ял аласыгыз киләме? Әйе, ял турында сораган идем. Хәзер эш күп бит. Ярый, Уфадан кайткач сөйләшербез. Хәзергә ялга җибәрү турында гариза языгыз. Өстәлемә куярсыз, ярыймы? Рәхмәт, Әминә ханым. Кайчан китәргә җыенасыз? Киләсе ай башында. Ярар, Әмир, мин кайтып китәм. Әйберләремне җыясым, әзерләнәсем бар. Ярый, Әминә ханым, хәерле юл сезгә. Рәхмәт, сау бул, Әмир. Әмир, менә күчермәләр. Онытты.